MTV. Ничек уйлыйсыз? Кабакның бийеклеге ничә метр булырга тиеш? Стандарт кабаклар 2 яки 3 метр тирәсе. Әле бишлеләре дә очрый диләр. Аптырамагыз, дуслар. Кабак Чүпрәледә капка дигәнне аңлата. Моннан тыш, әле башка бик күп кызыклы мишәр сүзләре дә ишеттерде тәмле көрәш кунагы җырчы Диана. Бу атнада бездә кунакта яшь җырчылар. TMTV премиясе лауреаты Диана Таҗетдинова һәм Татар җыры фестивале лауреаты Рамил Закиров. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.